Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 29 сентябрь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф телибез. Гадәттә, тапшыруыбызның башында тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 1650 елда Лондон шәһәрендә дөньяда беренче тапкыр никахлашу агентлыгы ачыла. Шулай итеп, Генри Робинсон яңа төр танышуны модага кертә. Шунысы кызык, тормыш кырга теләгән кияү белән кәләшләр үзләре турындагы мәгълүмат белән бергә бирнәнең зурлыгы турында да әйтеп китерергә тиеш булалар. 2014 ел элек, 1806 елның 29 сентябрендә Надежда Андреевна Дурова хатын-кыз күлмәген хәрби мундирга алыштырып сугышка китә. Александр Андреевич Соколов исеме астында 1806 һәм 1812 елларда булган ике сугышта катнаша. Тарихка беренче хатын-кыз офицер булып кирип кала. Киле. Татар халкының аш-су өчен кулланылган үй җиһазы. Килеле булган кешенең тамагы тук була дип әйтә торган булган безнең халык. Язучы Рабит Батулла үз сәхифәсендә нәкъ менә шул борынгы киленең төрләре һәм аның кулланышы белән таныштырыр. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә без Чыршы авылындагы ядкарханада, ягъни минем музейда утырабыз. Хәзер минем алга таба сөйләшү сүзем менә бу киле турында. Бу моннан башка кеше яши алмаган авылда. Киле, ул киле нәрсә ул киле? Киле арыш төяргә булсын, куырган борчак төяргә булсын, яки андаймы орлык, киндер орлыгыннан май чыгару дисең, гөнбагыш маеннан май чыгару дисеңме, бик дә кыйммәтле әйбер. Бу киле бер бүтән агачтан ясалган. Менә аның тоткалары да, менә баханасы да, хәтта менә бу төпләмәсе дә бер бүтән агачтан кисеп ясалган инде уста. Уларга менә монсы киле сабы дип атала, киле сабы. Бу монсы киле, монсы сап, монсы пест урысча. Менә бу имән агачыннан ул сынган инде, мин аны бераз ремонтлап карадым, ана шомарып биткән ул менә шушлай иттереп төяргә кирәк, бик көчле булырга кирәк, аның эчендә армаска кирәк, киндер мае чыкканчы. Ондан менә бу килене миңа киле түгел, киле дияр кирәк. Миңа менә Чыршы кешесе Хисмәт улы Динар Галләмов китереп бирде. Үз кулы белән миңа синдә сакланыр дип, чөнки чынлап та ул кешегә кирәк түгел, шәһәр кешесе дә бигрәк тә дачникларга да кирәк түгел бу. Аны утка яксаң әйбәт кенә җанган булыр иде, ләкин әле менә шунда тора һәйкәл булып. Менә шушындый зур бер әсбаб. Шуңа күрә килеле булган кеше килене дип әйтте, аңламагыз. Килеле булган кешенең тамагы тук булыр, чөнки ул бүтән әйберне шушында тегермән шикелле итеп тартып тия инде. Әле менә монда тагын киле бар. Бусы инде җиз киле. Менә монсы агач киле, ул зур теге ашлык әзерләү, теге ризык әзерләү буенча, яки анда киндер тию буенча, гөнбагыш мае чыгару буенча. Ә менә бу менә никадәр әле ул аның шыңлый торган. Инде җиз кыңгырау тавышы. Әйтик, аны без уйный торган идек бәләкәй чакта. Ширкәү какмалы дидер әби шул вакытта ачуланып. Монсы киле сабы. Бу кичкенәрәк ризык әзерләгән, бурыч төяргә. Бурыч төяргә мөмкин. Аны орлык, кипкән орлык төяргә мөмкин, хәлвә ясарга мөмкин. Менә зур итеп зурдан кубып түгел, кичкенә мәсәлән, мин киндер орлыгыннан хәлвә ясап ашаттым үземнең Нурбәк белән Байбулат малайларга. Менә шунда төеп. Менә теге бер төкле бурычны киптерәләр дә шунда төяләр, ул вак бурычка әйләнә дә, аннан соң бурыч савытына тутыралар, хуш исле була. Аннан соң инде киндерне төеп хәлвә ясарга мөмкин. Менә шушындый икенче төрле киледә була икән. Дөресен әйткәндә, менә бу киле гади крестьяннарда юк иде, менә мондый киле.
хәлле булган яки анда базар тирәсендә булган, сату иткән кешеләрдә генә, хәлле кешеләрдә генә була торган иде. Менә бу киле. Инде менә шушы киле, җиз киле белән дә таныштырдык. Инде хәзер киле мәвзугы тәмам. Сау булып торыгыз, киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз. Дәвам итәбез. 1971 елның 29 сентябрендә Татарстан рәссамнарының беренче съезды үткән. Татарстан рәссамнарының бүгенге иҗади тормышлары турында без сәнгать фәннәре докторы Рауза Солтанова белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Рауза ханым, исәнмесез? Бик шатбыз сезне күрергә бүген студиябызда. 1936 елда татар рәссамнары союзга берләшәләр һәм моның әлбәттә инде объектив сәбәпләре дә булгандыр. Билгеле, 1936 елга кадәр татар җирлегендә шундый оешмалар булмаган түгел. Аның нигезе бар, шундый берләшмә оештыру өчен. Беренчедән, без әйтер идек, мин дә Россия күләмендәге әйтмим иҗади берләшмәләр турында. Гасыр башында нинди генә иҗади төркемнәр булмаган бит. Мир искусства дибез инде, сәнгать дөньясы дигән оешма. Шулай ук Ослиный хвост, Голубая роза, алар бик күп төрле булган. Алар рус рәссамнары Санкт-Петербургта һәм Мәскәүдә менә шундый иҗади төркемнәр бик күп булган. Исемнәрдән инде кызык булган, бик күп алар. Һәм инде безнең Татарстан җирлегендә мөстәкыйль рәвештә 1917 елда менә Подсолнечник дигән графикларны берләштергән, шулай Көнбагыш дигән оешма оештырыла. Аның җитәкчесе Константин Чеботарев була. Бу инде безнең Казан техникумында, Казан художество училищесындагы графика бүлеге белән дә бәйле. Инде тора бара бу лидерлары Сатник дигән, аннан соң Жайдак дигән, Плещинский, шул Чеботаревлар, Сатник дигән шулай ук оештыралар. Әйтергә кирәк, революция чоры, аңа күрә Тат-Ахр дигән безнең татарская ассоциация художников России дигән, ул Татарстанның үзендә дә ул инде Россия күләмендә булган һәм Татарстанга да ул шулай параллель рәвештә үсеп килә. Бу инде реалистик нигездә эшләүче рәссамнарны берләштергән була. Һәм аның белән бер рәттән инде Сулфронт, Татлив русчасы, русныкы, татарда ул Сулфронт үзе шулай ук зур иҗади берләшмә була. Анда рәссамнар гына түгел, музыка белгечләре, шулай ук музыкантлар, композиторлар, анда шагыйрьләр, язучылар керә торган. Менә шундый зур, шулай ук аларны гомумән берләштерә торган шундый фронт була, оешма була. Инде рәссамнар безнең татар җирлегендә, Татарстанда, ул Россиядә, РСФСРда һәм Союз күләмендә союз булмаганда ук оеша башлый. Чөнки инде безнең анда ул вакытта бит инде партия җитәкчелегендә ул идеология билгеле карамагында була. Шуңа күрә дә бу инде карар буенча, Совнарком карары буенча союз оештырырга карар кылыла. Аның инде оешма комитетлары була. Ул 35 елларда инде берничә мәртәбә алар җыелалар һәм ниһаять 36 елда алар беренче мәртәбә шундый күргәзмәне дә оештыралар. Бу билгеле ихтияҗ, чорның ихтияҗы була. Шуңа күрә дә ул күргәзмә аларның беренче зур күргәзмәләре Зеленодольскида була. Производство, индустрия алга киткән шәһәр буларак, халыкка якынрак булсын дип, шулай регионда үткәрәләр. Аннан инде ул күчеп бара ул күргәзмә. Башта чынлап торып та Татарстан җирлегендәге бу рәссамнар берлеге ул Татарстан рәссамнары берлеге дип атала. Союз художников Татарстанов дип атала ул башта ук. Инде тора бара 39 елда Союз күләмендә оештырыла Союз художников России һәм ул Россия күләмендәге ул төбәкләрдәге, регионнардагы оешмалар инде бүлекчәләргә әйләнәләр. Һәм төрле исемнәр булып ала. Татарское отделение Союза художников Татарстана дип тә инде ул аннан
РСФСР дип тә атала. 71 елда, менә сез әйткән съезд, ул чынлап торып та регионнарга 71 елда менә шундый зур вәкаләтләр бирелә һәм үзләрен мөстәкыйль итеп Союз художников Татарстана дип атала. Аннан тора бара безнең инде менә заманнар үзгәрде. Союз художников России в Татарстане хәзерге вакытта безнең бар. 90-нчы елларда безнең менә шулай яңадан кайтты. Безнең бөтен рәссамнарыбыз да Союз художников России дигән шушы Россия күләмендәге оешмага керү иде. Анда бик инде сайлап алу көчле иде, профессионал яктан да таләпләр бик көчле иде. Монда, мәсәлән, алар инде кандидат булып кабул ителәләр Татарстан җирлегендә һәм инде яңадан Мәскәүдә аларны тагын раслыйлар иде. Ул раслауларның да төрле вакытлары булган. 48 елда беренче мәртәбә менә шу Союз күләмендә шаукым киткәч, билгеле тарту башлана һәм 48 рәссам булса Татарстан җирлегендә аларны кыскарталар, 28-гә калдыралар. Аннан инде 57 елда тагын өстәлә. Шулай итеп безнең инде менә бу съездга 50 рәссам була. Бүгенге көндә безнең инде Татарстан җирлегендә 5 союз. Бу искиткеч, аларның менә күплелеге, аларның менә төрле булулар бу файдагамы дип сорамакчы идем. Ул инде табигый процесс бара. Табигый процесс бара. Чөнки безнең базар мөнәсәбәтләре рәссамнарның гомумән хәленә бик йогынты ясады. Аларның иҗадына да гомумән тормышларына бик зур йогынты ясады. Чөнки менә союз биткәннән соң инде безнең остаханәләр, алар художественный фонд бар иде, заказ бар иде, дәүләт заказлары бар иде. Дәүләт заказлары бетте. Остаханә худфонд буларак шулай ук ябылды. Инде хәзерге көндә аларның үз күргәзмә залы да 1980 елда махсус менә съездга багышлап съезд була дип, зур күргәзмә була дип, зур идел күргәзмәсе була дип махсус бина төзелә. Рәссамнар үзләре катнашалар. Бүгенге көндә инде бу бина хәзер безнең анда остаханәләр дә сакланды. Рәхмәт шөкере, һәм инде анда безнең галерея современного искусства дип атала ул. Сез сорау бирдегез, аларның күплеге минем үземә калса төрле группировкалар булу ул бик яхшы. Чөнки үзенә күтәрә конкуренция бар рәссамнар арасында. Аның лидерлары бар. Лидерлары үзләре шулай ук хәзер аларга үсәргә стимул бар. Һәм иң мөһиме рәссамнарга иҗади эшләргә җирлек бар. Хәзер өстән монда инде темаларны бирүче юк, идеологик диктат юк. Нәрсә тели шуны эшли, нинди сул белән, нинди метод белән, нинди стильдә эшлисе килә рәссам шулай эшли. Аның билгеле хәзер инде безнең жанрлар ягына аксауга да китерде. Чөнки элек зур тематик картиналар булса, аларга заказ булса, зур диварларга куя торган заказлар булса, оешмалар заказ бирсә, менә хәзер андый безнең заказлар юк. Билгеле дизайн белән бәйле. Алар инде безнең художник, оформитель дибез аларны, дизайнерлар, алар барбыр да шул чордагы безнең бу өлкәдә эшләгән рәссамнар, алар барбыр да иҗади эшләгән югалып калмады берсе дә. Алар һәрберсе дә үзләренең юлын тапты. Һәрбер өлкәсендә алар шулай ук сыйфатлы әсәрләре белән халыкны җәлеп итеп торалар, җәмәгатьчелекне җәлеп итеп торалар һәм аларны әйтер идем инде аларга ихтыяҗ бар. Тормыш үзгәрә, шуңа күрә дә союзның да эшләү формалары үзенең оешма буларак үзгәрергә тиеш, билгеле. Һәм шуңа күрә дә бүген инде безнең союзда менә рәссамнар үзләре бик активлаштылар, зур проектлар белән чыгалар. Һәм союзлар да моны аңлап, үзләре дә хәзер проектлар белән чыга башладылар, чөнки аларга грантлар бирелә. Россия күләмендә, мәсәлән, төрле безнең бит инде бу оешма
оешмалар, алар шулай ук бүлекчәсе, мәсәлән, Творческий союз художников Россиянең бүлекчәсе бар, иҗади берләшмә дип атала. Аларның Мәскәүдә, шулай ук башка шәһәрләрдә дә бар коллегалар бар. Мәскәү тарафыннан, мәсәлән, шулай ук субсидиялар бирелә, грантлар бирелә, анда да катнашалар. Шуңа күрә дә рәссамнар үзләренең инде үзләренә нинди дә булса, менә шулай кулай булган формаларны табарга тырышалар. Үзенә күрә адаптация дип атарга да була торгандыр. Менә Казанда бик матур гына, зур матур тарихы булган Казан сынлы сәнгать училищесы эшләп килә. Менә бүгенге көндә нинди төрләрдә монда белем бирәләр, кайсы юнәлешләрдә эшли ул? Безнең бүгенге менә рәссамнарның алар 500-гә якын хәзер. Мин бу менә сорауны дәвам итеп әйтим әле. Бу 5 безнең оешмадан булган рәссамнар, алар төрле оешмаларга керәләр. Бер үк рәссам булырга мөмкин 2 оешмада. Чөнки һәрбер оешманың үзенең бар мәйданчыгы бар, үзенең аудиториясе бар, үзенең нинди дә булса алган шулай ук кыйбласы бар. Шуңа күрә дә рәссамнар төрле оешмаларга керделәр. Шуңа күрә дә минем өчен алар бөтенесе дә Татарстан рәссамнары. Шуңа күрә дә мин Санагый Нафиса дигән шундый альманах чыгардык. Мин анда аларны Татарстан рәссамнары дип гомуми исемлек белән бирдем. Һәм шулар арасында билгеле безнең төп нигезе булган ул рәссамнар миндә Мәскәү, Петербург һәм башка безнең регионнарда укып кайткан профессиональ рәссамнар арасында безнең Казан художество училищесын, сәнгать училищесын бетергән рәссамнарыбыз аерым бер урын алып торалар алар. Менә бу турыда Роза ханым, менә безнең 1 октябрьдә безнең хәерле көн Татарстан тапшыру кысаларында матурына видео язма булачак. Ул да булса Казан сынлы сәнгать училищесының 125 еллыгына багышлана һәм безнең тамашачылар бик рәхәтләнеп карап китә алалар шуны. Һәм инде беләсезме, сезнең белән әңгәмә шулкадәр кызык, кызганычка каршы вакытыбыз бик тә шикләнгән, ахырына якынлашты. Әле без бу теманы алдагы тапшыруларда дәвам иттербез. Бүгенгә инде сезнең белән саубуллашып торабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Безнең рәссамнарның иҗатына игътибарлыгыгыз өчен һәм менә шушы безнең союзларның бүгенге көндә бик бәхәсләр кабара торган союзларның иҗатына игътибарыгыз өчен шулай бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Бар көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.